Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Татарстан Яңа Гасыр телеканалында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Студияда мин Роза Диатуллина, бүген безнең программада. Димитровград шәһәрендә ислам мәдәнияте көннәре узды. Безнең монда шәһәрдә торучы татарларның, мөселманнарның беренчеләрне самый зур бәхәбәте, самый зур задачасы безнең телне саклап калырга, динне саклап калырга, шул ниләрне без бергә кулга-кул тынып эшләнешибез. Свердлов өлкәсендә татар халкының мәдәниятен алга сөрүче китапханә проектлары конкурсында кем җиңде? Китапханәләр кайсы гына районда эшләүләренә карамастан татар мәдәнияте белән кызыксыналар һәм әлбәттә татар китабын, татар әдәби телен белүче, укучы кешеләр Аллага шөкер күп. Энҗе Сәйләннәр патша бикәсе Лира Мөхәммәтшина. Ничек булса да татар культурасын, татарның ниләрен, киемнәрен, салымнарын мин аны алып барырга тиеш. Тапшыруыбыз ахырында 100 ел элек сәхифәсе. Без сезнең белән гадәттәгечә Казан университетының китапханәсендә борынгы кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә алдыбызда 100 ел элек нәшер ителгән Йолдыз газетасы. Агымдагы елда Ульяновск өлкәсендә ислам мәдәнияте көннәре уздыру матур бер гадәткә керде. Аны төбәкнең Диния нәзарәте җирле татар милли мәдәни мөхтәрияте белән берлектә оештыра. Шушы көннәрдә генә чираттагы шундый бәйрәм Димитровград шәһәрендә үтте. Аның кайбер мизгелләре Рамис Сафин видео язмасында. Халкыбызны берләштерә торган мондый бәйрәмне беренче тапкыр Ульяновск татар милли мәдәни автономиясе быел сентябрь айында шәһәрнең 1200 кеше сыйдырышлы Ленин мемориалының зур концерт залында уздырган иде. Бүген киңәшендә заман килде, качан инде аиләгә, балаларга кирәк үзләйтергә вакыт, внимание, дин белән. Шуннардан бүген киңгә бу инде байрамнарыбыз семейный дип әйтелә. Балалар белән, хатыннар белән, нуклар белән, әбиләр, балалар киләләр. Булганнарга юлыбызны, элек булган хак юлыбызны күрсәтеп калдырырга, гореф-гадәтләр белән бергәләштереп. Бүген инде эстафетаны өлкәнең икенче зур шәһәре Димитровград кабул итә. Мәдәният сарае фойесында төрледән төрле сәүдә күргәзмәләре эшли. Бу бик зур эш. Залда 500-дән артык халык җыелды. Димитровград шәһәре мөселманнары. Нигә бу безгә кирәк? Безнең монда торучы шәһәрдә торучы татарларның, мөселманнарның беренчеләрне самый зур бәхәбәте, самый зур задачасы безнең телне саклап калырга, динне саклап калырга, шул ниләрне без бергә кулга-кул тынып эшләнешибез. Мәгариф ветераны, Россиянең атказанган укытучысы Гыймран ага Хисмәтуллов бүгенге бәйрәмгә үзе ясаган шамаилләрне алып килгән. Мәктәптә эшләгәндә ул башлыча табигать, авыл күренешләрен генә сурәтләгән. Лаеклы ялга чыккач, аны авылның имам хатибы итеп сайлап куйганнар. Ул эше белән бергә кәсебен дә алыштырган. Мин мәктәптә эшләгәндә дә, башка эшләр эшләгәндә дә ислам динен мин инкар итмәдем. Һәр вакытта да дини идем. Менә инде мәчеткә эшләргә тотынгач, Коръәнне укырга тотынгач, миңа менә шундый хис салды Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән. И мин тотындым инде шулай шамаилләр ясарга. Менә бу татар милли баш киемнәрен тегүче һәм сатучы шивәр кызның исеме Ольга булган булса, моннан 15 ел элек аңа мулла Үлминә дигән мөселман исемен куша. Ул әти-әниләренең каршы булса да исламга күчә. Было поначалу тяжело, всем тяжело, но сейчас у меня мама прям в восторге от того, что я приняла ислам. Она увидела перемены, во-первых, во мне. Благодаря религии она увидела большие перемены и в лучшую сторону. Мәдәният сарайының зур концерт залындагы тамашачыларны сәламләргә һәм бәйрәм мөлакатларга шәһәр җитәкчеләре, мөфтият вәкилләре килгән. Алар һәр берсе үз чыгышында халыкны бердәмлеккә әндәп, әби-бабайларыбыздан зур мирас булып калган традицион ислам динен саклап яшәргә әндәделәр. Күбесе уйда мәчеттә менә бабайларында намаз укый, ураза тота, бүтән бер нишләми дип күбесе уйлый. Инде менә шуның өчен быел инде без бу андый уйларны ничек базарга дип уйладык. Менә җәйкене без мәчетебезнең исеменнән Накубок мәчете футбол соревнований үткәрдек. 7 команда участвовать итте. Инде менә бүгенге көнебездә 2 ай буена авылларга чыгып, әбиләр белән җәмәгать белән сөйләшеп, бүген фестиваль уздырырга ясадык. Фестивальнең исеме бит инде милләт кенә булып калмый, өммәт булып берләшик дип атадык. 16 мең татар яшәүче шәһәрдәге бердән бер мәчеттә намазлар укыр өчен урын җитмәү дә күпләрне борчый. Проблеманы
облыс урында да, масштабында да, біздің шәһәр масштабында да күтәріп қарадық та, килеп чыкмый пока ли. Потому что әлләни бар халык әтәләр бу урында мына күтәргә ярамый. Бөтен эш буенча компромисс табарга кирәк. Соңгы вакытта Димитровград шәһәре сәяси иҗтимагый тормыштагы зур вакыйгалары көтелмәгән үзгәрешләре белән гаҗәпләндерә. Сентябрь аендагы сайлауларда Димитровград шәһәре советына 30 депутатның 26-сы КПРФ әгъзалары сайланган иде. Ә күптән түгел генә шәһәр мөселманнары Үзәк мәчеткә имам итеп 13 ел район башлыгы булып эшләгән 58 яшьлек Ильяс Мөхәддиновны сайлап куйдылар. Миңа бит инде бу тегә неожиданность булмады, кешеләр бит инде күбеседеләр. Ул неожиданно булды, но мин глава булып эшләгәндә дә намазны укыдым. Yazılan tuttum, bütün Xuday Teala'nın kuşkan bütün fariz gamallarını ütep kildim. Şəhərdə birinci tapqır uzuşu bu şarada өлкәннәр белән бергә бик күп сабыйлар да катнашты. Өлкәнең баш ахуны белдергәнчә, мондый рухи мәдәни чаралар киләсе елда төбәкнең башка районнарында һәм шәһәрләрендә дә уздырылачак. Ульяновск өлкәсенең Димитровград шәһәреннән Рамиславин татарлар. Инде 2нче ел рәттән Свердлов өлкәсендә татар халкының мәдәниятен алга сөрүче китапханә проектлары конкурсы уздырыла. Бәйгенең оештыручылары Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы, Свердлов өлкәсенең Милләтара китапханәсе һәм Татарстанның өлкәдәге даими вәкиллеге. Конкурсның җиңүчесе итеп Первоуральск шәһәренең Үзәк китапханәсе танылды. Аларга рус, татар телендә халкыбыз язучыларының әсәрләре кергән 100 дәнә китап бүләк ителде. Толырак киләсе видеоязмада. Свердлов өлкәсе Милләтара китапханәсендә татар китапханәләре проектын карау бәйрәмгә үрелде дисәк дөрес булыр. Сәнгать әһелләре чыгышлары, бүләкләр тапшыру тантанасы да булды. Бер караганда проблемалар юк кебек. Ләкин теманы тирәнрәк өйрәнсәк, татар халкының мәдәни мирасын саклап калу, үстерү буенча байтак эшлисе бар икән әле. Узган ел бәйгедә 9 проект катнашкан, шуларның 2се авыл китапханәсеннән. Быел исә катнашучылар саны кимегән, барлыгы 7 китапханә. Ни кызганыч, берсе дә татар авылларыннан түгел. Без әлбәттә быел бик катнашучы күп булмады, чөнки ничектер куркыбрак калдылар микән? 7 генә китапханә катнашкан булса, 2нче елга без инде уйлыйбыз, бөтен өлкә уйлап ныграк эшләрбез дип. Чөнки китапханәләр кайсы гына районда эшләүләренә карамастан татар мәдәнияте белән кызыксыналар һәм әлбәттә татар китабын, татар әдәби телен белүче, укучы кешеләр Аллага шөкер күп, һәм аларны үстереп торырга кирәк. Бигрәк тә яшьләр, балалар. Катнашучыларның саны ни өчен кимисең? Бәлки мәгълүмат аз бирелгәнгәдер. Катнашучылар фикеренчә төп сәбәп китапханә хезмәткәрләренең рухи һәм матди яктан авыр хәлдә булулары. Да как бы сказать вам, конечно, тяжело. Нужно, во-первых, желание. Если нет у тебя желания, то ничего не получится. Потому что сейчас уже с каждым годом все дети, люди, все обрусевшие. Бу хакта алар сөйләргә уяла, әмма татар халкы мәдәниятен алга этәрүнең төп шартлары гади хезмәткәрләрнең тырышлыгы, үҗәтлеге һәм патриотизмына бәйле бит. Бұл проектта біз алдағы көндә нәрсәләр планировать итәбез, нәрсәләр нинди үзгәрешләр булырын күрсәттек инде. Безнең менә бу китап саны да үсә бара, татар теле китабы инде үсә, безнең менә булышып та биреп торалар инде. Безнең бүгенге көндә 4000-дән ашу татар теле китабы бар безнең библиотекабызда. Безнең авылда авыл библиотекасы юк. Шуның өчен авылда яшәүчеләр, авылдашларыбыз безнең мәктәпкә килеп инде китаплар татар телендә алып укыйлар һәм ата-аналар да шуңа инде бик омтылалар, үз татар телен белеп, үз татар ана телендә сөйләшергә. Шуның өчен
уйлыйбыз инде безнең балаларыбыз да шуңа алга барадыр инде, омтыладыр. Татар телен югалтмаска тырышалар безнең ата-аналарыбыз. Biz аларга бик рәхмәтлебез. Китапхана хезмәткәрләре әйтүенчә, татар авторларының иң күп укыла торган китаплары Габдрахман Әбсәләмовның Ак чәчәкләр, Гүзәл Яхинаның Зөләйха күзләрен ача әсәрләре, шулай ук Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил шигырьләре. Дөресрәге укучыларыбыз беренчедән башка авторларны белми, икенчедән китапхана фондларында башка язучылар юк та. Книги, те, которые у нас есть в библиотеке, мы их очень ценим. И поверьте, мы не всем подряд выдаем, хотя мы не должны так говорить, но тем не менее, те наиболее популярные стихи мы стараемся ксерокопировать, особенно для школьников, чтобы они взяли, книга-то у нас осталась в фондах, потому что, к сожалению, мы не имеем возможности сейчас в таком количестве их приобретать, ну, он не всегда переиздается, и поэтому мы это все бережем. Конкурсның төп бурычы Свердлов өлкәсендә китапханәләрдә татар китапларының фондын арттыру. Быел барлык катнашучылар да Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгы һәм Татарстан китап нәшриятыннан 20 дана китап комплектлары алды. Ә Первоуральск үзәкләштерелгән китапханәләр системасы җиңүчегә 100 китап бүләк итте. На татарском и на русском. И надеюсь, что ваш уголок уже превратится в целый отдел. Поэтому поздравляем вас. Хәзер Свердлов өлкәсенең кайбер китапханәләре киштәләрендә берничә татар китабы түгел, ә тулы бер бүлек булачак. Ә Первоуральскида бүләк ителгән китаплардан күчмә китапханә ясарга уйлыйлар. Бу татар халкының мәдәни мирасын саклау һәм үстерү буенча бер мәсьәлә кими дигән сүз. Ләйсәнә Садретдинова, Динара Хабибуллина, Әлфия Габдушева, татарлар, Свердлов өлкәсе. Ходай тарафынан бирелгән, бүтән үзенең иманың белән беркетелгән, яшәвең, ышанучың белән һәм тарихың белән беркетелгән телне юкка чыгару бик зур эффект һәм бүтән кешене титретә торган нәрсә ул. Мине иң борчыганы халык битараф, ата-аналар битараф. Үзләре үк татар телен укытмагыз дип сорый торган ата-аналар күбәйде. Менә шушы дәһшәтләр, куркынычлар арасында шагыйрь әлбәттә күңеле күтәренке була алмый. Без әлбәттә туган тел өчен, туган әдәбият өчен, шигърият өчен яшибез. Тукайлар нишләр дип уйлыйсың? 12 шагыйрь, язучы бергә җәлилләр һәлак булганнар, халкы өчен ни өчен яши. Алар әгәр шулай халкына, теленә шундый бәлә, куркыныч янаган билселәр, алар шундый ватыракка бара алырлар икән. Аларны бит иман саклаган, туган тел, ата-аналарның васиятлары һәм шул әнкәйләрнең бишектә көйләгән көйләре, җырлары. Менә шул туйгылар, шул коллизияларда яшәп ята бүгенге көндә татар әдипләре, татар шагыйрьләре. Нишләргә кирәк дигән, көрәшергә кирәк ахыргача. Бер кеше калганда да кадәр мин татар, мин үземне югалтырга тиеш түгел дип, тагын да усалларга әйтергә тиеш дип уйлыйм мин. Бу иҗатта да шулай. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Инҗи Сәйләннәр патшабикәсе Лира Мөхәммәтшина. Ничек булса да, татар культурасын, татарның ниләрен, киемнәрен, салымнарын мин аны алып барырга тиеш. Тапшыруыбыз ахырында 100 ел элек сәхифәсе. Без сезнең белән гадәттәгечә Казан университетының китапханәсендә борынгы кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә. Алдыбызда 100 ел элек нәшер ителгән Йолдыз газетасы. Инҗи Сәйләннәр патшабикәсе. Чираттагы сюжетыбыз герое милли бизәк дөньясында яңа алымнар тудыручы алтын куллы Лира ханым Мөхәммәтшина. Аның түбәтәй калфакларын бөтен Россиядән сырап алып тиктерәләр. Ире Тәбрис әфәнде белән алар Кукмарада гомер итә. Хәер, шигүче Лира ханым бу видеоязмада башка яктан да ачылыр. Сүз хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиевага. Ләйсән, менә бу минем эш бүлмәм дип атала инде.
результат эшләремнең результаты дип атала. Монда минем түбәтәйләр, калфаклар, бәйләгән әйберләр һәм башкалары әзер әйберләр. Бу кәләпүшләр хәзер бик сорыйлар, бабайлар сорыйлар, яшьләр сорыйлар. Кәләпүшне шигеп ясарга була, шикмичә генә ясарга була. Үрнәкләрен үзе уйлап чыгара. Сәхнә түбәтәйләре дип атала. Сәхнәдә кызлар бигәндә, җырлаганда, концертлар куйганда, менә шундый төрле матур ниләрне, калфакларны киеп, шулай итеп бийләр, татарның милли киемнәре. Лира ханым милли бизәкләр дөньясында балыкта йөзә. Күпертелгән калфак дип атала. Хәзер модага кирип бара. Сәнгать әсәренә тиң түбәтәйләре турында ул бик озаклап, тәмләп сөйләргә риза. Бит Лира ханым гади генә шигүче түгел, гомер буе Свердлов өлкәсендә яшәп, туган тел өчен көрәшүче дә. Ырчык кадәр гәүдәле хатын-кызга күпме ихтыяр кеше сыйган. 1992 еллар. Ул вакытта мин Свердловск өлкәсенең Буланаш, Шахтерский поселок, Буланаш дигән поселокта рус укытучысы булып эшлидем. Шахтерский поселок булгачнан Татарстаннан киләләргә татарлар. Дәрестән соң алып калып, үзенең татар телендә онытмас өчен татарчада математиканы үткәрәдем, и шуны русчага тәрҗемә итә торган идем. Әкренләп берничә бала булдылар булар. Мин буларга татарчаларны онытмас өчен татарча дәресләр алып бара башладым. Кружокны ул вакытны үткәрергә ярамый, татарча сөйләшергә ярамый. Автобусларда татарча сөйләсәм, бала говорите на русском диләр. Шуннан хәзер мин булар белән әйбәтләп, подпольный кружок оештырдым. Татар җырлары, шигырьләре, телне саклау өчен мөмкин булган һәр алымны кулландым ди Лира ханым. И бер вакытны мин Ранога чакыралар. Надо организовать какой-то кружок или еще что-нибудь такое, национальную культуру надо поднимать. Карап койдым да, Светлана Николаевна, вы опоздали. Почему? Я уже этим кружком, таким кружком занимаюсь на этом 4 года. Шулай итеп рәсми рәвештә якшәмбе татар милли мәктәбен оештырып җибәрәләр. Мин бер үзем, миңа кирәк баянча, миңа кирәк урын, миңа кирәк балалар, ата-аналар и так далее. Бер садик бар иде, бездән ерак түгел, ул садикның астында 1 метр суы, ташламдык, шәргән здание. Менә рәтләсәң, шунда урнашты иделәр. Ашу килә бит. Бер булышы да юк. Тоттым да балаларны чакырдык та без, күпме краскам бар. Краскаларны алдым да, тоттырдым да балаларга кисточки. Ребята, рисуйте, что хотите. Әлбәттә, бу хезмәт бинаны кабул итүчеләрне гаҗәпкә калдыра. 19 кружок ясадым шунда. Бөттен менің Шахтерский поселокның анда 17 мең кеше. И шуның бөттенесе меңа килә торганнар ия. Иртә белән сәгать 8-дә ашадыр якта, кич белән сәгать 11-дә ява торган як. Шын мәгънәсендә милли җанлы, тынгысыз шәхес, акчасыз вакытлар, түгәрәкләрне түләүлегә күчермәс өчен күп көч түгә Лира ханым. Кычак рәхмәт хатлары, дипломнар иясе. Пенсиягә чыккач та аны әле 2 ел эштән җибәрмиләр. Аннан соң ул гаиләсе белән Күкмарага күченеп кайта. Эш бирмәгәч, Лира апага нишләргә кирәк? Энергия күп, ашу килә, настоящий түбәтәй ничек шигелә. Менә шуннан киттем Арчага. Менә шуннан бирле мин бу эшне ташламыйм. Ничек булса да, татар культурасын, татарның ниләрен, киемнәрен, салымнарын мин аны алып барырга тиеш. Лира ханым гыйбрәтле язмыш иясе дә. Сугыш башланганда аңа нибары 3 ай була. Рахит белән авырып 5 яшенә кадәр йөри алмый. Балачакта йөрмәгәнне хәзер чыгарамдыр ди елмаеп. Дөрестән дә гаҗәеп җитез, уңган татар хатыны ул. Канитель белән эшләргә өйрәндем. Канитель эш ул. Во-первых, во-вторых, беренчедән, икенчедән, аны табу бик авыр. Аны элекеге байлар гына кигәннәр.
Түбәтәйләр шигә башлаганга да ширек гасыр узган. Замана белән бергә атлый. Кыйммәтле җепләр, инҗе сәйләннәрне заказ белән кайтарта. Әзер түбәтәй калфакларын да социаль шелтәрләр аша сата. Үзен артык мактатмый. Иремнең ярдәме булмаса, хезмәтем барып чыкмас иде ди. Менә 56 ел торабыз инде, бит матур итеп торабыз, беребездән тыңлап. Аби мен үзем укыган кеше түгел, настоящий рабочий, шахтер, колхоз. Кая гына барсам да, передовик. Абине бөтен кеше яратадыр, бөтен анда бик күп шахтерлар, кайда шахта бар, шунда татар бит инде. Ләйсен Хаҗиева, татарлар, Кукмара. Бер гасыр элек татар басмаларында нинди вакыйгалар яктыртылган, халкыбыз ничек яшәгән? Бу хакта сезгә Исур Нафыйков сөйләр. Исәнмесез, татарлар тапшырын даими караучы тамашачыларыбыз. Без сезнең белән гадәттәгечә Казан университетының китапханәсендә борынгы кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә. Алдыбызда 100 ел элек нәшер ителгән Йолдыз газетасы. Нәрсә турында язган, нинди вакыйгаларны яктырткан? Әйдәгез, бергә карап алыйк. Йолдыз газетасы 1918 ел 1 апрель. Соңгы көннәрдә Казанда булган вакыйгалар. Казан тыныч кына торганда, искәрмәстән 28 мартта өйләдән соң сәгать 4ләрдә Яңа Ашлык базарыннан мөселман мәхәлләсенә таба шул көннәрдә генә Казанга килгән бер фирка матрослар илә зирахлы автомобильнең, ягъни бронированный автомобильнең Тихвинский урамга таба килгәне күренде. Ул көн Ашлык базарында авылдан 10 һәм сулы төяп килгән авыл халкы бик күп иде. Зирахлы автомобильне гомерендә бер дә күрмәгән агайлар ташбака адымнары белән генә әкренләп, төтеннәр пошкырдатып килә торган бер куркынычлы җанварны күреп, базардагы авыл агайлары күзе кай якка төшсә, шул якка чаба башлыйлар. Автомобиль, аның артыннан 50-га кадәр кораллы матрос, 1-2 пулемет белән Тихвинский урам буйлап Екатерининскийга таба китәләр. Башта урамнарда төрле яклардан мылтыклар һәм пулеметлардан аткан тавышлар ишетелә башлау белән үк кем таралып өйләренә кайтып бикләнәләр. Кызыл байрак газетасының язуына караганда, шул ук вакытта Мәскәүский урам буенча да матрослар һәм Кабан күле аркылы Кызыл армия тәҗавүз ясап килгән. Атулар берәр сәгать чамасы дәвам иткәннән соң көн караңгылана. Урамнарда һич кем калмый. Кич белән сәгать 10 тулганнан соң Ямской урам башында әүвәлдә мөселман дружинасы торган бина янында куәтле ату тавышлары ишетелә. Халык урамга чыгып карый алмаганлыктан, бу атуларның кемнәр тарафыннан икәне мәгълүм булмый. Бер заман анда да, бунда да капкаларны дөбердәтеп тавышлары ишетелә башлады. Анда ниндидер төркем солдат киемендәге кешеләр кирип, утларын яндыртып, өйләрне тентүләр башлана. Мещанский урамдагы берничә кешенең өенә шул тентү сылтавы белән кергән кораллы кешеләр оларның кайсысының 10 мең, кайсысының 15 мең сум акчаларын талап алып чыгалар. Соңра бераздан янәдән кайдандыр атышу тавышлары ишетелә дә, һәммәсе тына. Бу тарафларда башка шаушулар ишетелми. Ул көн кич һәм икенче көн көндез халык үзе комиссариатка кулларында булган мылтык, револьвер һәм патроннарын илтеп тапшыралар. Шаушу арасындагы буталчыклардан файдаланып, башка җирләрдә дә җөмләдән Пишан базарында 1-2 кибеттә талаулар булды. Җомга көн гадәттәгечә кибетләр ачыла торган көн булмаганлыктан, ул көннәрдә халыкның кибетләре ачылмавы табигый иде. Ләкин шимбә көне Пишан базарындагы сәүдәгәрләрнең күбесе курку бетмәгәнлектән кибетләрен ачмадылар. Кичә якшәмбе көне кибетләр иртәдән ачылып, һәр кыюсы эшкә керештеләр. Бу шаушу көннәрдә урамнарны Кызыл армия гаскәрләре илә матрослар сакладылар. Моннан соң шаят шәһәрдә тынычлыклар башланса кирәк. Шаушу вакытында халыкның талап йөргән кешеләрнең күбесе кулга алынганнар. Аларга хәрби хөкем илә хөкем ителәчәкләре сөйләнә, дип хәбәр итә Йолдыз газетасы.
Менә шундый вакыйгалар, дуслар, үз тарихыгызны белегез, яратыгыз һәм алдагы буыннарга да җиткерегез. Ә инде бу чыганаклар белән якыннан танышырга телисез икән, Казан университетының китапханәсенә рәхим итегез. Сау-сәламәт булып калыгыз. Татар халкы бөек һәм булдыклы халык. Моны тапшыруыбызда чыккан видеоязмалардан күрергә мөмкин. Киләчәгебез якты һәм өметле булсын. Сау булыгыз.